Тапшыруыбызның беренче сәламен без Николаевка районы Татар Сайман авылында гомер кичерүче 3 кыз бала анасы, 7 онык әбисе, бер оныкчасының кадерле дәү әнисе булган мөхтәрәм якташыбыз Ульбекова Фәриха Умәр кызына юллыйбыз. Аны бүген каршылаган матур туган көне белән кызын гаиләсе белән котлыйлар. Аларның теләкләренә ихлас күңелдән кызлары Нәҗия һәм Гөлнара да кушылалар. Әни дип фәрештәләрне атылардыр. Әйе, фәрештәләрне. Чөнки аларны кысыман әниебезнең күңеле саф, куллары барчабызны да кочарга җитәрлек киң һәм йомшак. Аның карашлары ләйсән яңгырыдай җылы, тавышы шишмә шылтыравыдай ягымлы. Сөекле әниебез, яраткан әбекәебез, рөхсәт ит туган көн бәйрәмеңдә сиңа ихластан бар кылган игелекләрең өчен рәхмәт әйтергә. Әгәр сине рәнҗетеп, вакытында авыр сүзләр әйткән булсак, гафу ит. Киләчәктә без сиңа авырлыклар китермәскә тырышырбыз. Безнең өчен, оныкларың өчен үзеңне саклап яшә әле кадерлебез. Без сине нык яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Безнең өчен әниебездән дә кадерлерәк кеше дөньяда да юктыр. Тормышта нинди генә авырлыкларга юлыкмыйк, әниебез алтынга тең булган акыллы киңәшен биреп туры юл күрсәтә ала. Әниебез безне 3 баласын акыллы кешеләр итеп тәрбияләп үстерде. Һәм без бүген аңа шуның өчен түбән генә башыбызны иеп рәхмәт укыйбыз. Күңелдәге барлык җылы, матур сүзләр бүген әни сине зурлап яңгырасын. Теләкләрнең иң изгесен, кадерлесен килә әни бары сиңа яудырасым. Күктә кояш ничек балкып, көлеп торса, син дә әни безнең өчен кояш кебек. Нурлы йөзек, җылы сүзең, күз карашың һәммә безнең яктырта бит тормыш күген. Сәламәт бул, мәңге шулай балкып яшә. Сабыр, тыйнак, уңган булган әниебез. Сине әни үрнәк итеп, үлге итеп, тормышларны гөлгә күмеп яшибез без. Җаның тыныч, тазалыгың ныклы булсын. Ак әби син, саф күңелле әниебез. Кытлап сине шушы матур бәйрәм белән, рәхмәт әйтеп, баш иябез, һәр беребез. Хөрмәтле Фәриха Умәровна, бар изге теләкләр дә чынга ашсын. Якыннарыгыз юллаган җырны да сезнең хөрмәткә юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз. Шатлыкларың торган, онытылып, борчуларың булган җитәрлек. Шуңа бәйрәмнәреңне җибәргәнсең, тыйнакына итеп үткәреп. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде бары тим, ябер елмая сылама. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде бары тим, ябер елмая сылама. Каушап калган нурлы йөзләреңә ак яулыгың бигрәк килешә. Борчылмалы син болай да матур, бик күлмәк кигән килештә. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде бары тим, ябер елмая сылама. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым
кылычлар күбрәк